Кыш бабай республиканың балалар клиник хастаханәсендә дәваланучы сабыйлар янына җигүле атлар белән килмәй, аркан ярдәмендә түбәдән төште. Палатада ятучылар өчен бу күренеш чын мөгъҗизага тең. Коронавирус таралу куркынычы булганга Кыш бабай тәрәзә шагына котлап йөри. Все хорошо, вы порадовали людей. Балаларны шатландыруыбызга үзебез дә куланабыз. Яңа ел якынлашып килә бит. Сабыйлар мөгъҗиза һәм бүләкләр алып килүче Кыш бабайны көтә. Бу алар өчен бәхетле мизгелләр. Для них это Дед Мороз означает праздник, подарки, счастье. Чулпан Хабибуллина хастаханәдә әнисе белән ята. Ул Кыш бабай бүләген беренчеләрдән булып алды. 4нче каттагы палат тәрәзәсен Кыш бабай шакыр дип уйламаганда идек бит. Бүген бу гаилә өчен икеләтә бәйрәм. Чулпанны өенә чыгаралар. Кайсы яраткан конфетларын күрсәтәләр бит. Тагын. Ага. Сәмле мармелад. Хастаханәдәге балалар өчен яңа ел акциясын Россиядәге студент коткаручылар корпусының Татарстан бүлеге оештырган. Кыш бабай яхшы физик әзерлектә дип шаярта альпинист. Шуңа түбәгә менгәндә бу дәвага тиң бүләк ди хастаханә хезмәткәрләре. Хис кичерешләре бик шат булдылар. Ул кул булгаулар, ул миңа кара дигән сүзләр, Кыш бабай кил кер дигән моментлар күз яшьләрен китерде. Хастаханәдә дәваланучы 60тан артык балага Кыш бабай бүләкләре өләштеләр. Иң мөһиме бәйрәм кайфын булдыру. Шатлык хисләре савуга зур ярдәм. Илдар Сафиуллин, Маздиятдинов, Яңа гасыр каналы.